Xeyirli pəncişənbə kişiləri sizgə dostlar. Qədətəgəşə min Ayrat İlyasov sizgə ür-yana kliplar, onlardan başqarışları turunda qızıqlı məlumatlar topladım. Bugün yıldızləmələr turunda siləşirbiz. Kim qaysı yıldızlıq astında tuğan, xarakterin indi yıldızləmələrə ışanalarmı? Hazır bilərsiz. Şulay etib, jaylab oturğız, top klip tapşırın, başlayız. Dostlar, yaratqan jırçılarınız üçün tavuşlar yollarga unutmağız. Mənə bugün sizning tavuşlar jitməu səbəbli bir rezidentimiz bilən savğullaşırğa turı kilə. Әлгі klipni qarab ötük. Dünya başqala basın Peterbur, Zinnet motor şəhər dünyada yox. Beyik həmin görkəm o eşiksiz, Munda kilib qalasın sensizsiz. Sin tılsımlı sirli de tarihi, Hem şuluk vaqtda biraz ruhi, Güzelliğin biyik de ilahi, İlham taba Allah'ımda dahi. Ne bağuye haqtınlar, Bizniki de şefkinler, Köpürler hem otrolar, Yılğalar hem kanallar. Ne bağuye haqtınlar, Bizniki de şefkinler, Köpürler hem otrolar, Yılğalar hem kanallar. Tatar estradasında gündən-gün яңа kliplar туып тора. Аларның чираттагысы сезнең экраннарда. Tavышын ерек, назылла миңа, нурлы кояш, күзләрең өлешемә тиген көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бірге болайық, сені ойлап, янам мен. Сені ойлайм мен, сені ойлап, янам мен. Сені ойлайм мен, сені ойлап, янам мен. Сені ойлайм мен, сені ойлап, янам мен. Xıyalımda, can qoyımda, tiləkdə Söyüyümni yoğaltmamın, Saklarmın min yürekdə. Seni oylayım, kömüşüm bitsin, Bəğirімsin, bəğirəm. Birgə bolayıq, seni oylap, yanam men. Seni oylayım men, seni oylap, yanam men. Seni oylayım men, seni oylap, yanam men. Seni oylayım men, seni oylap, yanam men. Seni oylap, yanam.
Ярый әле мин әйтәм, топ клип тапшыру бар. Дуслар, өр-яңа клипларны кайда күрә алар идегез әле? Әйдәгез безнең икенче премьерага да күз салыйк. Сандуғаш сайрап су ішә қызыл гүл арасынан. Сандуғаш сайрап су ішә қызыл гүл арасынан. Эх, жан, дұсқайым мен сандуғаш сені қойын. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Эх, жан, дұсқайым мен сандуғаш сен қойын. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Уйда уймақ, тобада қимақ, мүшті бәліш олдаша. Эх, жан, дұсқайым мен сандуғаш сен қойын. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Эх, жан, дұсқайым мен сандуғаш сен қойын. Сайрар едім янарыңда сені сағынған сайын. Алмаз Хасанов йолдыз нәмә буенча үгіз бузау. Йолдыз нәмәләргә ышанмыйм, барысы да кеше кулында дижерше. Ләкин шулай да ат елында тугангадыр, ат кебек җигелеп эшлим. Тырыш кеше дип өстәде Алмаз. Тырыш егеткә тавышлар юлларга онытмагыз. Алмазның коды 191. Еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм,
жаннарыма сағыш утты болып яғылған. Минем белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим инде, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим инде, белмим нишләрсең. Сагнавыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Сабырлыгың сұрап Құдайымнан, тоқтатмадым кеткен шағында. Жырларымны минем тыңлағанда, сағынырсың тағын тағында. Жырларымны минем тыңлағанда, сағынырсың тағын тағында. Сағнавыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Сагнавыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Сагыш утты булып ягылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш утты булып ягылган. Дилә Нигъмәтуллина кешеләргә карап, аның нинди йолдызлык астында туганын белә ала икән. Ә менә көн саен чыга торганнарына ышанмый, аларга көлеп кенә карый. Дөрес, тулы анализ бирер өчен чын астрологлар кирәк, ә алар бездә бардыр дип уйламый җырчы. Диләнең шундый яратам клибын бергәләп карыйк. Карале, син анда күзәтәләр. Көзгімнен инде бик күптән, елмаюлар нуры китми. Йөрәк моңа тулып, гашык була, тик син диеп яши. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам.
Киләсе резидентыбыз Диана Тажидинова йылдыз нәмәсе буенча балык икән. 19 март көнне туган кызчык, мин дөрес һәм кирәкле вакытта туганмын ди. Йылдыз нәмәм туры килә. Балыклар бик иҗади була. Мин дә шундый биим, җырлыйм, рәсемнәр ясыйм ди җырчы. Кем белә бит, бәлки киләчәктә Диана рәссам да булып китер. Эх, Диана, нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, Фанис Фердинандович? Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барыгыз авылга и нормально киен. Güller bulab üser idem, şiller bulab iser idem. Hallerime körür bulsan, dingizler geçer idem. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Фанис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны. Özünden ilk bilmiysin sen, gözlerimden görmiysin sen. Yüreğine de bulsa da düşünme görmiysin sen. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Hıyalımda seni girdim, kirek tügel mina büden. Kanadılanıp yerimi küpten, gönlümden seni kütten. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Вот это я понимаю, современный подход. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Ömürge saklıyık ele. Гаилә дуэты Зинирә һәм Ризат Рамазановларның берсе Сукыяр, икенчесе Шаян. Зинирә коеп куйган Сукыяр. Ул йолдызнамәләргә дә ышана, аның характеры минем өчен менә дигән. Мин дә башта йолдызнамәләргә ышана идем, соңыннан кем ничек язган күргәч ышанмый башладым.
Мин туу көне буенча Скорпионга керәм. Ләкин миңа үлчәү туры килә дип уртаклашты Ризат. Дуэт өчен 93 коды белән тавышлар юллагыз. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта бикле. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, зинера қойтқан бет? Қойсы зинера? Ғазим мабы қызы, жүршіға оқу қозанда. Ерте қатырлайым яны? Николап, собайында отыра? Гитарың олда киттік. Сан киттік? Исіңдәме икен, исіңдәме майының ол кешелері таныштық біз сенің білән истәме Yol boyunda uzken aksirinler onun izleri Böyle gittin şaşıkların isteme Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Күрәсеңме ирекәме сириннәрне Шәшәккә быйылда Зата бара безне гомер буена Қолыбызда қабат шәшіклері Атлыйбыз бірігәләп Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğla köngüller Bulgar iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan Abbas serinler Biz yaratkan Abbas serinler Альбина Килдиярова үлчәү булса, Илнур Юламанов арыслан икән. Илнурны песиләр кебек сыйпап, яратып кына торырга кирәк. Йолдызнамәсе үзенә нык туры килә. Без икебез дә йолдызнамәләргә ышанабыз, карап барабыз, диде Альбина. Җырчылар өчен 190 коды ярдәмендә тавышлар җибәргә онытмагыз.
Құдай бабай бізге парлар жиберген. Ұшырашсынар, табышсынар, яратышып қавышсынар, бәхетлері өз қолында деген. Той, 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 тәрәзәңні ашып қой, той құты кірсін әр бір үйге. Той, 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 тілеклерін айтып қой, ерәклер тепсін мәңгі бірге. Той, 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 тәрәзәңні ашып қой, той құты кірсін әр бір үйге. Той, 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 тілеклерін айтып қой, ерәклер тепсін мәңгі бірге. Жерде сізіні фәрештәләр ұшыраштырған, йылдызлар һаваларда қауыштырған. Мәхәббәтне нык саклағыз, бәхетләрне югалтмагыз, гомер йылын бергә тигез атлагыз. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй котылы кирсен һәр бер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй котылы кирсен һәр бер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Жерде тормыш шулай құрылған, Құдай бабай бізге парлар жиберген. сені менікі жаным дейіп, Мен сенікі ярым дейіп, яшәгіз сүйіп сөйлеп деген. Той, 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 тәрәзәңні ашып қой, той құты кірсін әр бір үйге. той, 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 тілекләрен әйтеп қой, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Той, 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 тәрәзәңні ашып қой, той құты кірсін әр бір үйге. Той, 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 тілекләрін айтып қой, йөрәкләр типсен мәңге бірге. Той, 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 тәрәзәңні ашып қой, той құты кірсін әр бір үйге. Той, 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 тілекләрін айтып қой, йөрәкләр типсен мәңге бірге. Йөрәкләр типсен мәңге бірге. Нурзәдә йолдызнамәсе буенча игезәкләр кайвакыт карыйм, ышанам дип әйтә алмыйм, ләкин игезәкләр турында барысын да беләм һәм алар миңа туры килә. Ике төрле кеше яши миндә, берсе аның җырчы, икенчесе алып баручы. Икесеннән дә аерыла алмыйм ди ул. Нурзәдә өчен тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Мыйыласларыңнан көліп, гүл йылмайып йөрисең, ничек кенә сүзләреңне сөйли белеп сөйлисең. Тырышасың, булышасың, күңелең иркен синең. Апамның бәхете булды, Аллага шөкер деймен. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Туганнарың арасында синең урының түрдән, сиңа дигән бәхеткә иң димәк алдан йөгергән. Һәр эшкә дә кулың килә, оста юмарт һәм белгер. Үзе шаян үткән зирәк, ул бит безнең җизнидер. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанны уңган булган ул безнең җизни.
яшәсең, югалмасын кадерің, эшләрең уңып торсын, озын булсын гомерең. Нинди мәҗлес бу? Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Мен дә ишмәсәм жизни, белмим сезнекен инде. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Салават Миниханов үлчәү, Гүзәлем Арыслан икән. Безнең характерлар бер-берсенә туры килә. Кирәк вакытта җырлыйбыз, кирәк вакытта сөйләшми дә торабыз. Бер-беребезне ярты сүздән аңлыйбыз. Йолдызнамәләр туры килү шушыдыр инде ул дип уртаклашты безнең белән Гүзәлем. Дуэт өчен 1320 номерына 185 коды ярдәмендә SMS-лар юллагыз. Син кайда йөрисең? Ул мондамы? Монда. Сине эзли. Тренерничек. Акыра, посихлана, баш, тиз генә сат кызы. Где ты ходишь? На работу опаздываешь, зарплату требуешь. Aşağıda. Sonra Gülçəkər, vaxtında gələ, zarplata alar. Sən nə istəyirsən? İstəyirsən işlə. İstəmirsən o golü. Ne хочешь, bitirin orada golü. Senin bir qarашың, bir nazlı qarашың, quşday qanatlandırdı meni. Şaq-şaq түзеп торам, хисләр канатында, ышан бугай күкләргә инде.
Айгөл Бариева Арыслан йылдызлыгы астында туган. Миңа барысы да туры килә. Арысланнар кебек кызып китүшән, тик тиз суынам. Ачык күңелле кеше мин. Ләкин шул ук вакытта кешеләргә һәм үземә карата бик таләпчән. Гаиләм беренче урында ди җырчы. Dünya deybiz, tırmış deybiz, yazmıştan zarlanabız. Oğuşlarını sanı, yalgıştan aklanabız. Uzağım ömürlep, aylar, yıllar, mezgiller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Uzağım ömürlep, aylar, yıllar, mezgiller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Akşa deybiz, baylık deybiz, hamman tırmış kuvabız. Suyu izlep, bəxit izlep, yaşıl kəmin tuyabız. Uzağım ömürlep, aylar, yıllar, mezgiller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Uzağım ömürlep, aylar, yıllar, mezgiller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Dostlar bilen, tuğan bilen bir kadirlep vakıtını. Yaşıgalı dünyalarda bölüp koydu şartlıkını. Uzağım birlep, aylar, yıllar, mezgiller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Uzağım birlep, aylar, yıllar, mezgiller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Yaşı anlayırız, şul biz mengelik tügüller. Biz mengelik tügüller. Рамил Хайретдинов, мин үзем үлчәү йылдызлыгы астында туган, шуңа күрәдер инде бөтен эшне дә үлчәп җиренә җиткереп эшлим. Йылдыз нәмәләрне укымыйм да, ышанмыйм да, чөнки барысы да Ходай кулында. Һәрбер гамәлне Аллага тапшырып эшлим һәм уңышка ирешәм ди җырчы. 3нче урын иясен каршы алабыз. Борын заманда түгел, 21 гасырда яшәгән ди бер егет. Казан арты, Кырлайда ук дисезме? Юк шул, нәкъ Казан үзәгендә. Институтта укыганда ук яшьтәшләреннән гыйлеме белән аерылып торган бу егет китаплар укырга яраткан. Әкият сөйләп йөрмәсә дә, әкиятләргә бик ышанучан булган. Әллә шугамы, әллә башка сәбәпләр аркасындамы, ул китапханәгә эшкә урнашкан. Киштәдәге бер китапны калдырмыйча, барысын да укып чыккан. Хәтта күбесен яттан да белгән. Көннәрнең берсендә ул әле моңарчы кулга алынмаган, китапханәдә бер исемлектә дә булмаган китапка тап була. Сәйер китап булып чыга ул. Укып та, карап та булмый. Ләкин белем йортларын югары билгеләр белән тамамлаган егет җаен тиз таба. Аның эчтәлеген белү өчен бу әкияттә яшәп карарга кирәк икән. Анда яшәүләре бик рәхәт. Сөю назына төрінім мәхәбет күткеннәре,
Мәхәббәттен табалмыйча бар гомер иткәннәр. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. O ersiz yigitni ишетмәстән зинданга затыгыз. Яп яш килеш ялгыз гына дөньяны көткәннәр. Мәхәббәттен татымыйча дөньядан киткәннәр. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Әгәр дә берәр тылсым белән мине шак кыттыра алсаң, кызымны сиңа бирәм. Патшадан мондый әмер алып, егет хафага төшә. Әкият бит бу дип, үзен тынычландырып та карый. Шулай булып чыга да, монда нәрсә генә эшләсәң дә, барысы да кулдан килә бит. Ә күңеле үзенә урын таба алмыйча патша кызын сагына. Таң атты гына дигәндә, башына бер уй килә. Сөйләп китимме? Юк, туктале. Үз күзләрегез белән күреп калыгыз. Аннары булмаганны сөйләмә дип теңкәгә тиярсез. Малла булыр барда булыр, мәхәббәт табылырмы? Мәхәббәтсез бу дөньяда яшәү рәхәт булырмы? Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Бар шул дуслары бар әле, дөнья кемгә тар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Мал мөлкәте булган булса яшәү кеше бар әле. Bunları bulsa yaşav kişi var әле. Алсу һәм Азат Фазлыевларның гаиләсендә 2 кәҗәмегез Арыслан һәм Балык яши. Азат белән зур улым кәҗәмегезләр киреләнеп тә күрсәтәләр инде. Кечкенә улым Арыслан шундый шук гел карап кына торырга кирәк. Ә үзем Балык. Балыклар кебек сөйләшмичә генә эшләп йөри алам. Агым суга кушылып йөзә алам дип сөйләде безгә Алсу. Икенче урын иясен көмеш медале белән бергәләп котлыйк. Бабай, ни өчен безнең авылны байлар шәһәре дип атаганнар? Ни өченме? Шал тарихлардан күренә синең атамаларың. Мираска бай син авылым, кадерле туган ягым. Дөньяның бер почмагында җәннәттәй табигатьле туган авылга мәхәббәт биләп алган йөрәкне. Байлар сәрдәгәнем, болынларда гөлләрең, җанга шифа дава бирән нур зинә чишмәләрең. Байлар сәрдәгәнем, синдә яшь
яшьлек эзләрем, бала чакның сукмаклары, һәр кемнең газизләре. Шикешмәс инеш буенда зирекләрнең шаулавын, сагынып кайтам туган авылым, даулы урманнарым. Бер елгасы су буенда үскән тал тирәкләре, авылымның саф һавасы күтәрә күңелләрне. Байлар сәрдегәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирәм музилә чишмәләрең. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, бала чакның сукмаклары, һәр кемнең газизләре. Гомергә синдә бит тырыш халкым, итекчеләр авылы дип атырга бардыр хакым. Менеп сәрә тауларына көч алам сиңа кайткач, туган авылны онытмый яшикче әйдә якташ. Байлар сәрдегәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирәм музилә чишмәләрең. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, бала чакның сукмаклары, һәр кемнең газизләре. Байлар сәрдегәнем, болыннарда гөлләрең, җанга шифа дава бирәм музилә чишмәләрең. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, бала чакның сукмаклары, һәр кемнең газизләре. Илнур Рамазанов 10 ноябрь көнне Шаян йылдызлыгы астында туган. Җырчы йылдызнамәгә ышана, гел туры килеп тора ди. Шаянның күбесе кара төс ярата икән, ләкин моңа карамастан аларны күрми калу мөмкин түгел. Шаяннарның күзләре янып тора, йөзендә һәршәт елмаю. Илнурныкы кебек. Яшь җырчыбыз өчен 182 коды ярдәмендә тавышлар юллыйбыз. Хит парадыбызның беренче урынын каршы алыгыз. Жырларымны сиңа арнап, сәхнәләрдән торам карап. Аңлыйсыңмы исемне, дөньядагы иң чибәр кыз. Карашларың кайнар ут кыз, әйтче миңа исемең. Бер кулыңда серле салау, оялма син булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңда серле салау, оялма син булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Матур итеп карадың да, йөрәктә ут кабыздың да. Үтеп киттең янымнан, тау караштан гашыйк булдым. Синдән генә хәзер уям, чулпаным син таңымда. Бер кулыңда серле салау, оялма син булчы каяу.
шықия Тик бір сөзің Жылатырлық көңіл көген Bir құлаңда сәрлі салау Ой алмасын бұл шықияу Күтім сені тик бір сөзің Жылатырлық көңіл көген Bir құлаңда сәрлі салау Ой алмасын бұл шықияу Күтім сені тик бір сөзің Жылатырлық көңіл көген Бүгінгі менің яңалыкларым да клипларым да бітті. Сіз яратқан жыршыларыңыз үшін тауышлар юлларға ұнытмағыз. Исігізге түшірім. Тауышларны TMTV каналының рәсми сайтында беріп була. Һәм 1320 номерына топ клип деп башлап жыршының кодын язып жибәрергә кирәк. Топ клип хит парадында бары тик сіз генә хәл итәсез. Әлегә мин сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.